Сәлем халық, бұл Исер кино проекті һәм мен Илдар Усманов. Көпшілігіміз біздің МТВ, Россия һәм бірінші каналларында вақытында популяр болған сериалдар қарап өсті. Бандитский Петербург, Улица разбитых фонарей, Агент национальной безопасности. Вақытында ол сериаллар юққа ғана популяр түгел иде. Қысқаша айтканда, заманасына қарап киносы. Күрәсең, менә шул сериаллар белән хисләнеп, режиссер Дамир Баширов 2009 елда Минем заманам киносын төшерә. Алдан ук әйтеп куям. Кинодагы булган тема хәзер инде популяр түгел. Дөресен әйткәндә, 2009да ул тема популяр түгел иде. Әгәр дә сез модный буласыгыз килә икән, сезгә әз дигәндә Шуригина турында кино төшерәсе булачак. Аллам сакласын. Кино смачный итеп кут кашудан башлана. Беләсегез килсә, ачып җибәрүче кадр кино өчен иң мөһиме. Ул кинога настроение бирә, киноны нинди эмоциональ юлдан барасын күрсәтә. Так, дуслар, әйдәгез әле уйлап карыйк. Нинди эмоция мына бу кадрда? Бәлки режиссер карашын әллә нигә өметләнмәсен өчен кисәтеп куядыр. Ну вот, достым, күт. Телисең икән карыйсың, теләмисең икән барыбер карыйсың. Синең бит вариантларың юк. Алмаста киреп эшлисеңсез. Безгә техническая китә. Кухнябызда Система готова к перезапуску. Телескоп Хаббл активирован. Полная... Әле сез, достым, мондамы ни әле? Сезгә нәрсә? Күт җитмәдеме ни? Менә сезгә алай булгач, тавык буты ашаган тавыш. Мин әлбәттә аңлыйм. Съемочный площадкада артык тавыш булуына күрә, бөтен репликаларны кире яздыралар. Нормальный кинода. Но ёлки-палки, фу! Кем андый тавыш белән тавык буты ашый? Кем вообще тавык буты ашаган тавышны яздыра кино өчен? Мин уйларга куркам, сез нәрсә эшләдегез шул тавышны яздырыр өчен? Мин әлбәттә аңлыйм, режиссерның ул малайны бестолковый итеп күрсәтергә теләгәнен. Но Дамир, миңа аның күт кашыганы җитте. Дәвам итик. Динар исемле малай янына аның дусты килә һәм үзенчә аны уятырга тырыша. Уянмыймы? Бар, үзең уятып кара. Синең белән утырабыз. Миңа бирәсеңме? Нәрсә? Мин голубой түгел. Точно? Сыер бугы. Мин бик аңлап бетермәдем хәзер. Нинди альбомда ул сыер бугы дигән җыр бар микән? Нәрсә әйтергә теләдегез сез моның белән? Хәтта, дуслар, уйлап карасак, хәзерге попса ул шул сыер бугы сыман яңгырый да инде. Әлбәттә, Динар андый җырдан соң шикарный актер уены күрсәтә. Бу Әмир, ул Динарның дусты һәм ул оперативник, бәлки следователь. Кызлар шәһәргә. Икәүләп, алар көне буена тусит итәргә баралар. Икенче көнгә следователь Әмир Динарның абыйсын зур партия наркотик белән эләктерә. Абыйның машинасында зур партия наркотиклар таптылар. Вот, синең белән кеше көне буена тусит итәргә бараймы? Бәлки эшен ташлагандыр ул. Ә син аның абыйсын ниндидер наркотик өчен ябасың. Тоже мне друг. Әлбәттә инде жанр законы буенча наркотик таратучы шпаналар икенче көнгә Динар янына килеп җитәләр. Бу, ни булган бу мужикка? Нәрсә эшләргә кирәк иде шундый шурам барлыкка килсен өчен? Мин беләм, берсенең бите янына килеп банкаңны сеңгерсәң, менә шундый узар ясарга була. Ой, гафу итегез. Юк, сөртмәгез, сөртмә. Шырамга ашаган. Әй, копия. Бу бандитның кличкасы Шырам. Хотя кинода аңа берәү дә алай дип эндәшми. Шырам Динарга шарт куя. Акчаны безгә кайтарганчы, син безгә эшләячәксең. Аңладыңмы? Син мола нигә яфаланып сүз әйтеп торасың? Сиңа мондый интонация белән любой сүзгә авыз әйтергә була. Хотя беләсезме, мин жәллим бу актерны. Күпме әзерләнергә кирәк иде шул бер сүзне әйтер өчен. Һәм бу төгә нәрсә? Динар әлбәттә инде кайгыга бата. Абыйның аркасында зур гына талар яшәгән. Син вообще нормальный, а? Синең абыеңа стиральный порошок ясап бирделәрме? Ә син пляжда саксофонист янында ком белән уйнап утырасың. Син нәрсә, брат нергән кызың ташлады штеле? Мин бик аңлап бетерәм, нигә шундый романтичный момент ясарга кирәк? Бу очракта син әз дигәндә туалетта бикләнеп, душ астында елап утырырга тиеш.
Ну, нормальный кеше болсаң, син достың оперативникка барып әйтерең бөтмей берне. Ну, син нормальный түгел. Син төшкән кинода нормальный түгел. Ком белән уйнап туйгач, Динар кафеда вакыт үткәрә. Гафу итегез, сез бүген тагын берәр нәрсә аласызмы? Юк, мин әле утырам. Бераз ял итәм. Безнең эш сәгатебез тамамланды, без ябылабыз. Шуннан. Вот типичный говнюк. Ни өчен мин караучы буларак хәзер төп герой өчен борчылырга тиеш? Ул китергә теләми. Утырсын, ул безнең кеше. Ә син ул киткәнчә кадәр монда бул. Аңладыңмы? Ә кем син шуның хәтлек аңламадым мин. Синең абыйың әз дигәндә официант булып эшләде. Бәлки менә шушы ресторандадыр. Үзең сиңа алышмасам әллә кем түгел. Һәм нигә син ниндидер наркобарон кебек кабул итәләр? Этот город боится меня. Я видел его истинное лицо. Сез юри генә күз алдына китерегез. Кафеда төнгә таба әз дигәндә 3-4 кеше кала. Охранник, повар, официантка, бармен. Песиләр әгәр дә берәр нинди коты кафе булса, хамалар барысы да 1 динарны көтергә тиешләр. Димәк, ким дигәндә 3-4 кеше артык сәгать өчен акча алып барырга тиешләр. Сезгә тыелмыймы бу динар ниндидер кыйммәткә чыккан кебек? Бу миннән сезгә кичкенә генә бүләк. Мин кайтып җиттем. Яхшы, Динара туташ. Киләсе көннәргә планнарыгыз ничегрәк? Мәсәлән, иртәгә. Иртәгә эшлим. Динарның абыйсын әрәм итергә торалар. Ул кызлар кадр итеп йөри. Динара, кил әле. Сәмс. Син бүген ял ит. Синең өчен икенче кеше эшләр, яме? Ә мин Шибәр туташка ял көннәрен күңелле итеп үткәрергә киңәш итәр идем. Тукта, нинди ял тагын? Бу кыз бит кафега акча эшләргә йөри. Мин аңламыйча инде. Кем квартплата түли, кем матур туфлилар алачак? Акча түләүче булмаса, а? Динар һәм Динара беренче свиданиягә китәләр. Мин аңлыйм, беренче свидание ул мөһим. Ләкин беренче свидание өчен 4 тапкыр кием алыштыру ул ничектер артыгы белән. Нигә миңгелдәшмәскә тиеш? Мин сине бер айдан артык күргәнем юк. Син миңа хәтта 1 сәгать вакытыңны жәллисең. Ярар, затлы вакытыңны миңа әрәм итмә. Мин ялгышмыйм. Бу беренче свидание. Алар көн узагында беренче свиданиедә саубуллашкан кебек саубуллашалар. Пока. Бәлки кемдер әйтер. Юк, алар калган көнне күрешкәннәр. Бла-бла-бла дип. Димәк, ул вакытта Динарны көн саен эшеннән алып чыгып киткән булырга тиеш. Бәлки әйтерсез, алар атна азагында күрешкәннәрдер дип. Ләкин Динара үзенең экс-егете белән телефоннан сөйләшкәндә, Динар белән күрешкән көнне кебек айдан артык күрешкән юк ди. Разбирайтесь хәзер. Гафу итегез, мин бу киноны карар алдыннан мостны аерга оныттым. Динар сату эшен башлый, конверсияны шутламый, продающий текстлар язмый, лидларны санамый, Яндекс.Директта һәм Google AdWords'та реклама куймый, таргетингка акча салмый, нәтиҗәдә наркотик сатылмый. Динар Динарыга шалтырата, өенә чакыра һәм кире куып чыгара. Дөресен әйткәндә, анысы мөһим түгел. Иң мөһиме кашан Динар наркоманга әйләнгән. Син ул наркотикны сатырга куштылар бит, кулланырга түгел. Син абыйны коткарасың киләме, юкмы? Собака. Сот компьютерыңны, Apple компьютерлары кыйммәт тора. Сот квартираңны. Дусларыңнан в долг ал. Контактта черный спискка тык та юкка чык. Белмим, бигрәк инде наркоман сыман кылана белмисең, а? Бүтән әйберне өйрәтергә кирәк. Динар дусты оперативникка шалтырата һәм Динарны больницага ябалар. Ә миңа син шалтырата алмадың, име? Аңа башың җитмәде синең. Оперативник Әмир егетләрен җыеп, экшен күрсәтәләр. Вау! Дияр идем, әгәр дә мин бу киноны телевизорда 1951 елда карасам. Кызганычка каршы, мин 51 елда телевизор карамый идем әле. Монтаж ясый белмисез икән, ясамагыз. Шортлатыгыз берәр зуррак питарды. Хотя, ул вакытта үлеп бетерегез инде сез барыгызда. Но бу бит начар түгел. Шрам крутой. Крутой вообще нык крутой.
Ну тупой. Беренчедән 2 пистолет белән атканга караганда син 1 пистолет белән төгәлрәк атасың. Икенчедән, бандитлар өстәлне капландыралар аның артына качыр өчен. Ну, тупость, аңлыйм. Ну син бит аны бөтенләй әллә кая тиеп җибәрдең. Өченчедән, ишегеңне бикләп утырырга кирәк. Ә пистолетыңа ябышмаган булсаң, бөтенләй исән калыр идең. Зато пафосно үлдең. Уж китмәле просто уңа. Сөйләрләр инде потом. Ой, аплодисменты сиңа. Әлбәттә, соборга туры карап торган килеш, пуля шрамның мине килепләгә. Сау бул, логика. Сау бул. Дөресен әйткәндә, соборда бу кинода бик тупас. Борылышларда любой шпана аларның пистолетын тибеп төшерә ала. Операция бетмичә шлемнарын салалар. Сезгә бит шлем моторлыгы өчен генә. Атсыннар жалко түгел сезнең бит баш тимердән. Менә наркотик сатучы малайлар алар барысы да Джеки Чан. Мин бик системасын аңлап бетермәдем әле. Алар сатудан соң тренировка йөриләр. Или ничектер берләштерәләр микән? Так, исәнмесез. Сөйләп китегез әле, ни өчен сез икенче эштән киттегез? Исәнмесез, акча түләмиләр иде, график. Так, туктагыз әле, бер генә сорау бирәм. Сез карате беләсезме? Юк. Бугыма дип килдең мен син монда. Без сиңа нәрсә? Евросеть, что ли? Динар терелә һәм Динар аны гафу итә. Берничә тапкыр күргән наркоман егетне. Кая әле безнең логика? Кая? Юк ул бүген. Динар Динарның кулын сорый. Ура! Туй. Һәм менә бетте дип уйлыйсызмы? Юк. Без бит мощный сюжетлар яратабыз. Динары бер айдан артык күрешә алмаган егет ул. Барабанная дробь. Барабанная дробь дидем мин. Ул Әмир, Динарның иң якын дусты. Мин шушы әкияткә ышанырга тиешме хәзер? Мин нәрсә гомеремдә беренче киномны карыйм әллә? Мин сезнең туйгызда диджей булсам, менә бу җырны куяр идем. Ничек инде син иң якын дустың кем белән йөргәнне белмәссең? Берсе әйтмәсә, икенчесе в любом случае нәрсәдә булса әйтер иде. Ой-ю, без бит 18-нче гасырда яшибез. Фотоаппаратлар юк. Әгәр дә син граф түгел икән, синең сурәтеңне ясамыйчаклар. Дустым ничек күзләренә карарга? Барысында белдерешләргә Менә Эмир ничек борчылган карасагыз, ул 5 ел буе йөргән кызын югалткан сыман елый. Хотя по факту алар күп дигәндә 2 тапкыр очрашканнардыр әле. Бусы беренче момент. Икенчесе, Эмир Динар белән көне буена кызлар белән тусит итәргә вакыт тоба, ә Динарны бер ай буе игнорирует. Гафу итегез, миңа срочно стекловат ашарга кирәк. Вот срочно. Мин артык логичный бу кино өчен. Динар да молодец. Ничек инде син йөргән егетеңнең иң якын дустың кем икән белмәссең. Альтернативная вселенная. Бездә бит ВКонтакте юк. Идеальный вариант. Бәлки Динар шулай шояратыр. Пранк. Нигә кызык бит. Егетеңнең иң якын дустын алып киттем. Динар Әмир белән очрашуга бара. Салам, брат, хәлләр? Нигә туйга килмәдең, брат? Һәм шул очрашуда дустаңа очная ставка эшләргә планлаштыра. Эмир серләрен ачырга теләгән чакта кино кинәт кенә бандитский Петербург белән чирли башлый. Син Динарның минем биргән кыз икәнлеген беләдереңме? Кайсы Динар? Синең хатының Динары. Минем Динарым? Икесен дә алып атыгыз. Юк, белмәдем, брат. Син ялганлыйсың! Там для меня горит очаг, как вечный знак. Санта-Барбара дәвам итә. Әмир Динар белән кала. Һәм кечкенә бала үстерәләр. Һәм ул бала Динарга ашаган. Ну, бусын мин уйлап кына таптым. Или юкмы? Вот яшәгез шул уй белән. Ә мин бу кинодан туйдым. Шундый сюжет һәм актерлар булуына карамастан кино бик начар түгел. Хотя кемне алдым инде мин? Әгәр киләчәктә актерлар урынына КВНчыклар җыйсагыз, саундтрек урынына үзегезнең җырларыгызны җырласагыз, сюжет урынына күт кашысагыз, миңа эндәшегез. Мин андый киноларны яратмыйм. Актерлар тырыша, сценаристлар тырыша, монтаж любой эпилептикны үтерергә мөмкин, но тоже тырыша. Режиссер тырыша, но берсенең дә килеп чыкмый. Бүгенге шулар һәм гадәттәгечә азактан мораль. Ныгырак тырышырга кирәк. Ә мин Илдар Усманов, Исәр кино проекты. Чыгарылыш ошаса, гомумән мин YouTube'га кайтуым ошаса, лайк кой, миннән сиңа шуның өчен зур рәхмәт. Пока, достым. Бред, дуслар, просто вот ядрёный бред карыйм мин.